Бәхетле булу серләрен Ширмешән районнары беләйкен, менә алар бирегә үзләренең концерт тамашасы белән килгән ул нәкъ Ширмешәннәр бәхет сирен күрсәтә дип атала. Әссәламу алейкум, сез каршы алырга әзерме? Рәхим итегез! Казанда республика районнары өчен оештырылган Татарстанның мәдәни баш каласы конкурсы дәвам итә. Ширмешән районын матур итеп каршы алабыз Казанда. Димәк ки, бу инде проект 2нче ел бара. Районлар бик матур чыгышлар ясый. Менә үзебезгә дә шулкадәр күңелле. Күңелле итеп каршы алган Венера белән Альмир Жараевлар конкурска бәя бирүчеләрне гаиләләре белән сәламләде. Гаилә елы булу уңайыннан быел мәдәни башкала конкурсында катнашучы районнарның чыгышы гаилә кыйммәтләренә багышлана. Бәхетле тормыш кору өчен ни кирәк? Әлбәттә, зур якты өй. Ширмешәннәрнең фольклор ансамбльләр чыгышы бура-бурау күренеше белән ачылды. Әккәрәй авылы үзешчәннәре шәп очыра йомышкаларны, димәк, йорт салу җаен белә. Әле Чуаш халкының борынгыдан калган гадәте буенча осталар бүрәнә арасына әнә шулай бәхет китерә дип, йон, хәүф-хәтәрләрдән саклау өчен агач ботакчыклары да куеп калдыра. Әкият үзәге бүген Ширмешәннәрнең якташларының бер очрашу урынына әйләнде дип уйлыйм инде мин. Бик күп дуслар, туганнар очрашалар, фикер алышалар. Бүген мәсәлән безнең Әккәрәй дигән авылдан килгән коллективыбыз бура салу юласын күрсәтеп үтте, бик кызык. Үтеп китәр әле гадәттәгечә дип түгел, чын күңелдән тырышып, кызыклы тамаша оештырган Ширмешәнлеләр иң зур байлыгыбыз, районыбыз халкы дип үз җирлекләрендә туып үскән күренекле якташларына багышланган күргәзмәләр дә оештырылган. Ширмешән төбәгендә туып үскән иң мәшһүр шәхесләрнең берсе Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Наил Шәйхетдинов. Ул безнең Лашман авылында туган. Һәм инде мин аны 3нче бугын туганы буларак, аның турында бүген тәкъдим итәм. Күргәзмә алып килдек без. Һәм инде аның белән мактанып, 1нче урынга чыгарга җыенабыз. Максатны әнә шулай Ширмешәнлеләр кебек куя белергә кирәк. Аны чынга ашыру өчен үрнәк гаиләләр чыгышлары, үзара дуслыкта яшәгән 4 милләт вәкилләренең ишек алларында кырганнар. Чуваш сирине аз типзе бабырга. Кунакларны нинди генә тәм-тым белән сыйламады Ширмешән халкы. Үзебезнең як районыбызга, авылларыбызга гына хас милли ризыклар, үзебезнең йолаларыбызны, үзебезнең гармунчыларыбызны һәм күренекле танылган кешеләребезнең династиясыларын күрсәтәчәкбез. Ширмешән хуҗабикәләре шул хәдәр уңган икән, нинди генә аш-суюк биредә менә монсы кәкәш исемле ул төче хамырдан бәрәңге белән әзерләнә, тәмле микән капкарым әле. Бик тәмле. Ширмешәннәр пешерү сирен белә алар. Тамак тук, эс бетен, димәк, җырларга да була. Умарзая ансамбле «Бергә без Россия» милли мәдәният этнофестивале җиңүчесе. Бу ансамбль бик күп еллар эшләп килә инде. Монда төрле һөнәр кешеләре эшлиләр. Һәм һәрбер бәйрәмнәрдә, республикада булсамы, яисә Россия кысаларында да без һәр вакыт катнашабыз. Түгәрәк уеннарда да урыннар алып йөргән ансамбль бу. Түгәрәк уеннан бер дә ким булмады. Умарзая киенә хәтта район башлыгы Рамил Айбәтов та биде, бәя бирүче белгечләр дә кушылды. Үзе җитәкләгән район данын якларга Рамил Айбәтов та гаиләсе белән килгән иде. Ширмешән бәйрәмендә катнашучыларны котлап, ирешкән уңышлары өчен иң беренче чиратта райондашларына рәхмәтләрен җиткерде. У района не только интересная судьба, но и счастливое будущее. Татарстанның мәдәни баш каласы конкурсының төп оештыручылары исеменнән Ленар Хәкимҗанов сәламләде. Казан халкы бит инде ул барбер, без күбебез авыллардан күчеп килгән кеше. Үзебезнең
abiler kile, babaylar kile, alar üzerine yaşlıkların isini alıp şunda iske çıkarıp, yaşları indi buna nindi grup adatlar var, nindi ustalar yaşıyor bizim rayonlarımızda, biyuler, jurlar, kostyumlar, şulardan kızıksınıp belki azırak özünün kim ekanında ağını başlar deyip ışanamız indi. Şuna göre o büyük mühim proyekt bu. Şundan da mühim proyekt yaşlarga örnek de sınav meydançıgıda. Әлеге yönelişni özleştirüde zaman talebi Kirill bilen Alexey 3D modelleştirü ustalığın okutucuları bilen şımarta. Şirmişenning balalar sanat mektebinde okuşlarının da icad jimişleri jüri huzuruna koyulgan. Tip teması balalar gözünden bizim turmuş. Şulay деп аталайын. Алар үзләре нәрсә эшли, нәрсәгә хирис, нәрсә күрә, нәрсәгә ниндидер тормышны күзаллый. Шуңа буенча рәсемнәр ясаалар. Шушы рәсемнәрне иҗат иткән балалар да Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Әхсән Фәтхетдинов, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Канафи Нәфиқов кебек киләчәктә танылу алыр. Искиткеч бәйрәм оештырганнар. Һәр вакытта да шулай бәйрәм белән яшәсеннәр. Бәйрәм бүләк итүчеләр арасында Әмир һәм Түбән Кәминкә авылларында яшәүче алтын куллы чигүчеләр дә бар. Чиккән кулъяулык, сөлгеләр, мендәр тышларына яңадан ихтыяҗ туды. Ә Чирмешәннең төбәк тарихын өйрәнүчеләр рухи байлык сагында. Biz bit инде Чирмешән якташлыгы җәмгыяте Казан шәһәрендә оешып, менә бик күп китаплар, иң күп китап чыгаручы район буларак инде. Һәр вакытта да без конференциялар үткәреп торабыз, очрашып, авылларның чыккан китапларын барлап, һәм аның тарихын өйрәнәбез. Менә шуның өчен без елда килгән Чирмешән районы үзенең концертлары белән килгәндә һәр вакытта да шушы конференцияны үткәрмичә калмыйбыз. Чөнки монда безнең төбәкне өйрәнүчеләр бик күп. Аннары тарихлардан белеп, дөрес иттереп, алар менә махсус укып өйрәнеп кайталар һәм алар үзләренең авылларының тарихларын барлыйлар. Бу бит безгә киләчәк буынга антылып калмаслык зур тарих. Менә шуның өстендә эшлибез һәм үткәрәбез. Чирмешән авыллары тарихын әллә ничә бун шәҗәрәләрен өйрәнеп, китап итеп бастырып чыгарудан тыш, махсус оныттырылып калдырылган тетрәндергеч тарихи вакыйгаларны да өйрәнә барлый төбәкчеләр. Tarihta bulmagan birinci şunday açık havadagi lager. Чыгыш ясаучы Вәгыйз хәзрәт Чирмешән районының Кирлемар халык телендә Лишуннар тауына сөрелгән хәзрәтләр һәм аларның гаиләләре турында бәян итте. Бу хакта сценарий язу, кино төшерү эшендә чынга ашыруга тырышканнар. Чирмешәнлеләрнең киң кулачлы эшчәнлеге жюри әгъзаларын да гаҗәпләндерде. Чирмешән районы һәр вакытта да инде ул үзенең күп милләтле булу белән аерылып тора. Чөнки монда мартва, чуаш, татар, урыс бик бердәм тату яшиләр. Һәм без бүген күргән менә экспозицияләрдә аларның тырыш булуын, һәм инде аларның нинди төп менә асылы ул аларның традицияләрне, гомумән гореф-гадәтләрне югалтмыйча, аларны яшь буынга дәвам итүен күрдек. Чөнки һәрбер экспозициядә яшьләр бар иде. Шулай да ни өчен Чирмешәнлеләр Казан тамашачысына бәхет серләрен чишәргә булган соң? Безнең якташларыбыз Чирмешәндә матур итеп ашлык үстерәләр, нефт, кара алтын чыгаралар, промышленность алып баралар, шәһәр дәрәҗәсенә җиткерделәр, төзеделәр район үзәген. Авыллар матур, газлар кергән, сулар кергән. Без менә башка якларына карап күреп кайтабыз да, шөкер итәбез тагын бер мәртәбә. Әлхәмдүлилләh тормышыбыз әйбәт икән, матур икән дип. Ә бит инде ул шөкер итә белү ул бәхетнең башы. Шуңа күрә дә иң мөһим әйбер ул туган җирдә табылган бәхет. Чирмешән районы чыгышы Әкият Курчак театры биләмәләрендә узды. Әмма туган җирдә табылган бәхетнең әкият түгел, чын икәнен тулысынча раслады Чирмешәнлеләр. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, хәерле көн Татарстан чыгарылышы өчен.